Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, кадірлі дусларым. Искә төшірігіз әлі, бүгін иртәнгі ашқа нелер ашадығыз? Білесізмі, дуслар, біз ашаған бик көп ризықларының сыйфаты һәм күләме үшін жауаплы болған бір бик мөһим һөнәр бар. Ул һөнәр ияләре басуларда эшли. Юк, игенчеләр түгел. Әйе, нәкъ менә агрономнар. Дуслар, біз бүгін агроном һөнәре турында сөйләшәчәкбез. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Агроном бакчачылар һәм авыл хуҗалыгында хезмәт куючы башка бик күп кешеләрнең эшләре белән идарә итә. Кемдер җиргә орлык чәчсә, агачлар утыртса, үсеп өлгергән җимешләрне кошлар һәм кешеләр ашаган саен, бу кешегә шул гамәле садака буларак язылачак диелә хәдистә. Күз алдыгызга китереп кенә карагыз әле, агрономның хезмәте дә нинди саваплы икән бит. Агрономга бакчада, басуда барган эшләрне үз күзе белән күрү, шунда катнашу мөһим. Чөнки ул уңышны арттыру өчен яңа ысуллар уйлап чыгарырга тиеш. Ә үз күзең белән күрмичә, моны ничек эшләп булсын? Агрономнар кибет киштәләрендә җиләк-җимеш, яшелчәләрнең яңа сортлары барлыкка килсен өчен дә хезмәт куялар әле. Алар бакчаларда, басуларда үскән уңышны күзәтеп, тикшеренеп, нәтиҗәләр ясап, фәнни хезмәтләр язалар. Агрономга табигатьне бик нык ярату, игътибарлы һәм күзәтүчән булу кирәк. Үсемлекләрнең бераз гына да хәлләре начараюын һәм аның сәбәпләрен күрә белергә тиеш ул. Дуслар, бүген без сезнең белән яшь агроном булып карарбыз. Өйдә суган кыягы үссен өчен безгә суган утыртырга кирәк булачак. Һәм мин сезгә суган утыртуның бер ысулын күрсәтәчәкмен. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Моның өчен нәрсәләр кирәк булачак? Менә шушындый савыт. Мин инде бу очракта менә шундый ак төстә матур гөл шүлмәген кулландым. Безгә балчык кирәк булачак. Балчыкны инде сез кибеттән дә сатып ала аласыз. Ә инде мин аны йомшартып, әзерләп куйдым. Безгә суган кирәк булачак, пычак һәм су кирәк булачак. Суганыбызның тизрәк тамыры җәелсен өчен, без аны берничә сәгатькә суга салырга тиешбез. Ә инде мин аны суга салып тормадым. Мин балчыкта бераз гына менә шулай итеп чукыр ясыйм да, анда суны салам. Менә шулай итеп. Һәм инде суганыбыз тамыр җәер дип ышанып калам. Суганыбыз тизрәк матур-матур кыякларын чыгарсын өчен без аның өстен кисергә тиешбез. Хәзер инде без сезнең белән суганның өстен кисәбез. Менә шулай итеп, матур итеп кенә. Һәм инде дусларым, сезне кисәтеп куясым килә. Суганны утыртыр алдыннан, утыртыр өчен без аның бар өлешен дә туфракка утыртмыйбыз, аның аскы өлешен генә утыртабыз. Сез әзерме, дуслар? Мин әзер, әйдәгез утыртабыз. 1, 2, 3, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шулай итеп утырттык. Ура! Хәзер инде суны салсак та була сезнең белән. Менә шулай итеп матур итеп салабыз суны. Һәм 3-4 көнгә бер тапкыр гына сезгә суганыбызга суны салырга кирәк булачак. Чөнки ул ширергә мөмкин күбрәк салсак. Хәзер инде көтәбез суган кыяклары үскәнен. Сез дә әти-әниләрегезгә бакча эшендә булышырсыз диеп, ярдәм итерсез диеп мин ышанып калам. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлам кыямәт көне килгәндә, берәрегезнең кулында үсенте булса, хәленнән килсә, аны утыртсын дигән. Ә агрономнар гел агач утыртып, иген чәчеп торалар. Агачлар, игеннәр яхшы, сәламәт булып үссен өчен ашламалар һәм корткычларга каршы агулар сайлыйлар. Агуларның да тирә-юньгә зыян салмый торганын эзләп табу шактый катлаулы эш.
Дөрес агу сипмәгән чакта якын тирәдә яшәгән бөҗәкләр, вак хайваннар зыян күрергә мөмкин. Агроном табигатьтә йөрергә яратучылар өчен менә дигән эш инде. Чөнки әлеге һөнәр ияләре бар көннәрен саф һавада уздыра. Нәкъ менә шуңа күрә күпчелек агрономнарның сәламәтлеге дә яхшы, күңелләре дә тыныч була. Шул ук вакытта аларга кайчак көчле яңгырлар вакытында, җилдә, суыкта да эшләргә туры килә. Ә мондый кешегә сабырлык кирәк. Дуслар, менә сез көне буе урамда эшли алыр идегезме? Агрономның эше һава торышына бәйле. Шуңа күрә ул нәкъ һава торышы кебек үк үзгәреп тә тора. Ягъни күңелсезләнү һич кенә дә мөмкин түгел. Агроном гел йөгерә, гел тикшереп тора, барысына да әзер тора. Агроном эше ул шиксез киң басулар, зур теплицалар, төрледән төрле комбайннар һәм тагын бик күп нәрсәләр. Табигать кочагындагы эш ул, дусларым. Менә шундый кызыклы, шул ук вакытта катлаулы һәм бик тә кирәкле һөнәр ул агроном һөнәре. Дуслар, мин сезне берсеннән-берсе кызыклы һөнәрләр белән таныштыра алуыма шундый шат. Безнең белән булуыгыз өчен рәхмәт сезгә. Көннәрегез яхшы үтсен. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.